Жәй көптен тәмамланды. Әміне Башқаланың Идел яр бойындағы локомотив пляжы пішіранып, шөпшар білән толып қалды. Пляжның шисталығы үшін кім жауаплы? Проблеманы хәбәршібіз ерінді. Шәһәр халкының электән җәйге иседе яратып кояшта кызыну, ял итү, су кыйну урыны булган локомотив пляжындагы пычраклыкка шак катырлык. Шунда ук төрле калдык, шөпшар, пластик шешәләр, кемнәрнеңдер эшче киемнәре, балык калдыкларына кадәр аунап ята. Ташландык төргәкләрдә бихисап. Локомотив пляжында ял итүчеләр нинди генә адымнарга бармый. Бер эскәмиянда хәтта учак тагып җибәргәннәр. Кырыган агач урынына чи агач ботакларында кулланганнар. Агачлы, куаклы урыннарына башка максатларда да файдаланалар икән. Андый урыннар бәдрәф ролен үти. Мондагы пычраклыкны күрүчеләр башка урында, пляждан читтәрәк урнашкан яхта клубы территориясендә ял итүне, су кыйнуны кулай күрәләр. Анда чистарак, территорияны да гел җыештырып, тәртипкә салып торалар. Әмма локомотив пляжын тәртипсезлек, хәмер куллану урыны дип саныйлар. Я был студентом, когда ходил сюда на пляж. Он все было усыпано, такой гадости не было. Сейчас тут никто не купается, не дыхает, а мусор. Это место пьянки. Тут не то что мусор, тут вообще очень грязно. Это разрушено все. Видите, ну, если даже кто-то собирает мешками, годами потом эти мешки стоят, не вывозятся. Локомотив пляжы Идел буенда, федераль әһәмияттәге елгада, аның яр буен саклау полосасында урнашкан. Димәк, бу территория закон күзлегеннән караганда Росприроднадзор күзәтчелегенә карый. Бирдә тәртипне кем күзәтә дигән сорау белән без нәкъ менә шушы оешмага мөрәҗәгать иттек. Ләкин анда ведомство бу объект өчен җавап бирми дип җавап бирделәр. Ә безнең заявканы Казан мэриясенә һәм Татарстан экология министрлыгына җибәрергә җыеналар. Ә менә министрлыкта бу урынны Росприроднадзор күзәтеп торырга тиеш дип ышандырдылар. Тиздән беренче кар явачак. Димәк, территорияны быел җыештырып өлгерә алмаячаклар. Кар вакытлыча кемнеңдер җавапсызлык эзләрен генә каплаячак. Вакыйгаларның барышын без күзәтеп торачакбыз. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.